Хәерле иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студиядә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Казанны бергәләп матурлыйбыз, башкалабыз үзәгендәге Бауман урамын киләчәктә нинди үзгәрешләр көтә? Көтелмәгән хәлләргә әзер булыйк, Казан халыкара аэропортында ведомствоара хезмәткәрләрнең күнегүләре узды. Сәхнәдә өлкәннәр, ветеран үзешчән башкаручыларның Балкыш республика конкурсының гала-концерты үтте. М-12 һәм М-7 магистральләре урынында эш тәүлек әйләнәсендә график буенча бара. Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов һавадан Мәскәү-Түбән Новгород-Казан-Екатеринбург магистрален, Идел аша салына торган зур күперне, М-7 трассасын төзү барышын күзәтте. Хәзер М-12 трассасының сигезенче этабын төзиләр, аның озынлыгы 71 километр, ул тулысынча Татарстан территориясе буенча уза. Төзелеш бәясе 168 миллиард сумнан артык. Ул 2024 елда төзелеп бетәр дип көтелә. Чаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрен читләтеп үтүче М-7 трассасы Казан-Екатеринбург маршруты проекты буенча төзелә. Хәзер эшләр икенче этапта бара. Бу трасса Түбән Кама гидроэлектр станциясе плотинасындагы транспорт хәрәкәтен киметергә ярдәм итәчәк. Бауман урамын башкалабызның йөрәге дип атарга мөмкин. Бу урам аша көн саен меңнәрчә шәһәр кешесе, дөньяның төрле төбәкләреннән килгән туристлар уза. Гүзәл тарихи архитектура корылмаларыннан тыш, аларның игътибары мондагы кимчелекләргә дә төшә. Шуңа күрә кайбер урынлы сораулар да туа. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Фантик выкинуть некуда. 20 метров, 30, 50, потом некоторым надоедает, они просто кидают на пол. Нужны все-таки какие-то лавочки, вот места отдыха, чтобы присесть, вот особенно когда с маленькими детьми. Чүп-чар, санитар узелларның булмавы, хәер сорашучылар, Башкаланың төп җәяүлеләр урамын ямьсезли торган күренешләр болар. Алар хакында түгәрәк өстәл янында сөйләштеләр. Приоритет всегда не только на улице Баумана остается. Шәһәр кешеләренең һәм башкала кунакларының куркынычсызлыгы беренче планда булырга тиеш. Моңа без зур игътибар бирәбез. Бауман урамы күп еллар үзгәрмәде. Аның йөзен үзгәртү өчен яңа төсмерләр бирергә, Кайбер үзгәрешләр кертергә кирәк. Яңа концепция буенча яшелләндерү башланды инде, ял итү зоналары яңартыла, фасадларга, элмә такталарга җитди үзгәрешләр кертелә. Кайбер биналарның диварлары үзгәртелә, без моңа күптән игътибар иткән идек. Татар телендә язылган элмә такталарны урнаштырабыз, чөнки бу туристлар урамы, татарлар да күп килә. Шәһәр халкы белән дә киңәшләшәләр. Безнең төп бурыч, вакытлы бизәү белән генә мавыкмау. Барлык үзгәрешләр озак вакытка исәпләнгән, кешеләргә файдалы, уңайлы булырга тиеш. Шәһәрдәге төп урамнарның берсенең озынлыгы 2000 метрга якын. Алда җитди эш көтә. Башкала халкы белән булачак үзгәрешләр турында фикер алышып, барысын да этаплап төзекләндерү каралган. Фәнис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Алексей Куликов, Татарстан яңалыклары. Башкалабызның Салават күпере торак комплексында киләсе елда яңа поликлиника салуга керешәләр. Сәламәтлек саклауның беренче звеносын заманчалаштыру программасы башка күп кенә масштаблы чараларны да үз эченә ала. Яңа поликлиникалар, фельдшер-акушерлык пунктларын төзергә җыеналар. Яшел Үзәндә яңа балалар поликлиникасында иркен заллар, кабинетлар, заманча җиһазлар бар. Кабул итүгә электрон язылу системасы кулланыла, нәни пациентларга файдалы процедуралар оештырыла. Балабызның массажга, аннары физкультурага йөрүен исәпкә алып, бик әйбәт дип саныйм, бик ошый. Узган ел Татарстанда 39 сәламәтлек саклау объекты төзелде яки ремонтланды. Тагын 65 шен төзиләр, туксанын быел яңарталар. Күпләргә компьютер томографиясен районнарда узу мөмкинлеге туа. Җиһазларның да 60 проценты үзебезнең илнеке. Ремонттан соң Яшел Үзәндә кан тамырлары үзәге, онкология, урология бүлекләре, балалар хирургиясе эшли. Шулай ук яңа поликлиниканың нигезен салганнар. 2022 нче елда медицина учреждениеләрен төзү һәм капитал ремонтлауга барлыгы җиде миллиард ярым сум акча тотыла. Будет построен 52. Республика һәм федераль акчаларны исәпкә алып, республикада 52 фельдшер-акушерлык пункты салына, 15 объектка ремонт ясала. Барлык объектлар буенча гомуми үтәлеш 50 проценттан артыграк. Өстәвенә, күп кенә проектлар башка төбәкләргә, мәсәлән, Кырым Республикасына да исәпләнгән. Готовим программу по модернизации наших. Без медицина көллиятләрен заманчалаштыру программасын әзерлибез. Аларда берничә дистә ел дәвамында ремонт булмаган, ә чыгарылыш сыйныф укучыларына таләпләр арта. Боларның барысы да медицина хезмәткәрләре өчен торак төзелеше кебек үк медицинада кадрлар кытлыгы проблемасын хәл итәргә мөмкинлек бирә. Барыннан да элек авылларда һәм кече шәһәрләрдә. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Тукай районында суд приставлары өй туен бәйрәм итте. Федераль хезмәтнең район бүлеге яңа бинага күчте. Тантаналы чара башкарма комитет җитәкчесе Айрат Хәбибуллин, прокурор Айрат Галимәрданов һәм хокук саклау органнары вәкилләре катнашында узды. Эш кабинетлары суд приставлары эшенә кагылышлы хезмәтне алып бару үзенчәлекләрен исәпкә алып җиһазландырылган, әйтик, металл эзләгеч детектор, турникет, бармак эзләре буенча ачылучы йозаклар суд приставлары өчен аеруча әһәмиятле. 24 апрельдән Татарстанда уылдык операциясе башланды. Ул 5 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Уылдык чәчү чорында браконьер балыкчыларны аулаячаклар. Хәзерге вакытта елга-күлләрдә даими рейдлар уздырыла. Буа районыннан махсус репортаж. Уылдык чәчкән чорда балыкларны тынычлыкта тоту, нерест операциясенең максаты әнә шул. Татарстанда ул быел 24 нче апрельдә башланды. Тыелган вакыт аралыгында Зөя буйлары тыюлыгы, Биоресурслар буенча дәүләт комитеты, балык күзәтчелеге хезмәте хезмәткәрләре районның елга һәм күлләрендә рейдлар үткәрә. Буквально три дня назад Каралангу. Өч көн элек елгаларны карадык, берничә ятьмә алдык. Араларында узган елларда куелганнары да бар иде. Мондый эшкә барган намуссыз балыкчылар ятьмәләрен алып китсәләр, ул хәтле зыян булмас иде. Уылдык операциясенең кагыйдәләре гади һәм закон таләпләрен үтәүче һәвәскәр балыкчылар өчен бик таныш. Нерест вакытында запрещенный балык тоту кораллары, дип әйтик инде, кимә, сеть рөхсәт ителә. Безнең или ике кармак крючок белән, ике крючок белән, или бер кармак ике крючок белән. Төрле ятьмәләр һәм башка браконьерлык җайланмалары кулланган өчен закон буенча җәза каралган. Таләпләрне бозучы физик затларга ике меңнән алып дүрт меңгә кадәр штраф салыначак. Нерест операциясе бишенче июньгә кадәр дәвам итәчәк. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыйров, Татарстан яңалыклары. Быел Бөтенроссия Каравон фольклор бәйрәме 30 нчы тапкыр киң колач белән билгеләп үтелә. Бәйрәм чарасына 10 миллион сум акча бирелгән. Фестивальдә 170 халык һөнәрчелеге остасы, шул кадәр үк иҗат коллективы катнашыр дип көтелә. Бәйрәмнең хедлайнеры, Пятницкий исемендәге легендар хор. Гадәттәгечә, Каравон милли киемнәрдән, җырлардан торган күңелле тамаша. Биредә кунакларны сый-хөрмәт белән каршы алалар. Узган ел бәйрәмдә 8000 кеше кунак булган иде, быел алар ике тапкыр күбрәк булыр дип өметләнәләр. Җитди физик активлык күрсәтергә, парашюттан сикерергә һәм гомумән үзеңнең көчеңне һәрьяклап сынап карарга. Татарстан егетләре үз теләкләре белән һава десанты гаскәрләренә хезмәт итәргә китте. Бу егетләр армия тормышына хәзер үк әзер кебек. Республика хәрби комиссары белән аралашканда да баш киемнәрен чын солдатларча дөрес киюләре күзгә чалынды. Медицина битлекләрен дә кигәннәр. Үз сәламәтлекләренә аерым игътибар итәләр. Сама коронавирусная инфекция спадает. Барлык мәсьәләләр дә уйланылган. Коронавирус йогышы кими, әмма шуңа да карамастан, Оборона министрлыгы барлык чараларны да үткәрергә карар итте. Хәрби хезмәткә чакырылучылар әхлакый һәм рухи ярдәм алды. Хәрбиләрнең теләкләрен тыңладылар. Армиядә егетләрне җитди бурычлар көтә, шуларның берсе, росгвардиячеләрнең җәмәгать тәртибен саклауда катнашу. Предвкушении в армию, то есть. Армиядә хезмәт итүчеләр барысын да уңай бәяли. Моны үземнең дә сынап карыйсым килә. Бар да яхшы булыр дип уйлыйм. Зәңгәр форма һава десанты гаскәрләрендә хезмәт итүчеләрнең горурлыгы. Ул егетләрнең махсус гаскәрләрдә хезмәт итүен дәлилли. Көчле, физик яктан сәләтле һәм чыдам егетләр генә десантчылар булып хезмәт итә ала. Шушы гаскәрләргә эләгергә теләдем. Үзеңне сынап карарга, җитди физик форманы сакларга кирәк. Парашюттан да сикерү хыялым бар. Татарстан егетләре Россия армиясенең шефлыкка алынган дәрәҗәле гаскәрләрендә дә хезмәт итә. Мәсәлән, Мәскәү Кремленең Президент полкында һәм Оборона министрлыгының мактаулы сагында. Хәрби хезмәткә чакырылучыларны фәнни роталарга да җибәрәләр. 50 призывник Көнбатыш хәрби округының хәрби частьләрен тулыландыра. Гомумән, Татарстаннан хәрби хезмәткә чакырылучыларның географиясе киң. Шулай ук хәрби хезмәткә алынучыларның саны да күп. Бу кампаниядә генә дә республикадан хәрби көчләргә 3000 кеше җибәрелә. Айзилә Батырханова, Вадим Струминский, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Көтелмәгән хәлләргә һәрвакыт әзер булып торырга кирәк. Казан халыкара аэропортында ведомствоара хезмәткәрләр гадәттән тыш хәлләрдә нәрсәләр эшләргә кирәклеген өйрәнделәр, күнегүләр үткәрделәр. Күнегүләрнең барышын хәбәрчебез дә күзәтте. Аэропортта көтелмәгән хәл. 111 номерлы борттагы бер пассажирда көчле эчәк йогышы билгеләре булуы турында мәгълүмат алына. Борттагы шартлы пациент Украинадан күчеп килүчеләр төркеме составында. Ул Белоруссия аша килгән. Анда чыннан да холера йогышы билгеләре күзәтелә. Эче каты авырта, тәне агарган, диарея билгеләре бар. Күнегүләрдә берничә ведомство хезмәткәрләре катнашты. Шартлы пациент урында ярдәм көтә. Иң әүвәле аны махсус саклагыч киемнәрдән аэропорт хезмәткәрләре карый. Аннан соң табиблар тикшереп, башлангыч диагноз куя, авыруны хастаханәгә алып китәләр. Башка пассажирларны, экипаж әгъзаларын да карыйлар. Контроль аша үткәреп, аларны 5 көнгә изоляциягә озаталар. Бу вакыт алардан анализлар алу өчен кирәк. Фараз буенча, бу максатлар өчен сугыш ветераннары госпитале базасында изолятор әзерләнгән инде. Самолетны, хәтта багаж бүлеген һәм сумкаларны да дезинфекциялиләр. Комиссия әгъзалары күнегүләрдә катнашучыларның һәр гамәлен җентекләп күзәтә. Это каждый год проходят такие учения по разным Һәр елны төрле йогышлар буенча шундый өйрәнүләр уза. Үткән ел Эбола бизгәге буенча күнегүләр булды. Быел холерага игътибар бирелде. Бу Украинада холера очраклары ачыклануга бәйле. Ведомствода маймыллар чумасы йоктырган пассажирлар белән эшләүгә дә әзер, дип ышандырдылар. Бәхеткә, бу йогыш безгә дә эләгер дигән фаразлар зур түгел. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Биредә чынбарлык белән хыял чикләре үзара тоташа. Өч стихия могҗизасы туа. Казан циркында су, ут һәм яктылык дигән тамаша уңыш белән дәвам итә. Ул миллионлаган тамашачыны таң калдырды инде. Тылсым дөньясындагы иң катлаулы сикереш зур сулыктан тирән чумып чыгу. Бу тамашага Алексей Сокол 2 ел әзерләнгән. Хәзерге заман Гарри Гульдини су астында җиңеллек белән тимер чылбырдан котылып, цирк гөмбәзенә күтәрелә. Залда тулы аншлаг. 2 минутка тынны кысып тору җиңел бирелмәде, ди артист. Ә өстәмә вакыт фаҗигагә китерергә мөмкин. Добавили в подстановку к нам Куелышка 40 секунд музыка өстәделәр. Түзәрмен дип уйладым. Репетицияне уздырдык, ә премьера вакытында чынлап та сулыш җитмәвен аңладым. Куркыныч булды, сулыш җитмәде. Шуңа күрә сулыш алуга күнегү үткәрергә тырыштым. 50 тонна су, 8 тонна җиһаз, бер тамчы тылсым гаҗәпләнерлек нәтиҗә биргән. Су, ут, яктылык чынбарлыкны тылсымга әйләндерә. Сикерешләрне могҗиза алыштыра. Ялтыравык костюм тәэсирне тагын да көчәйтә. Каждый год мы придумываем какие-то новые костюмы. Без ел саен нинди дә булса яңа костюмнар уйлап табабыз. Мода алга бара. Берничә елдан соң кабат яңалары кирәк була. Бу даими иҗат процессы. Һава гимнастлары да югарылыкта. Маргарита Чумахидзе гөмбәз астында корд-де-волант, оча торган арканда нәзакәтле әйләнә. Шундый бауда сикерешләр ясауның җиңел булмавын таный. Барлык хәрәкәтләр җыелганлыкны, төгәл координацияне таләп итә. Нет такого ощущения, страшно или нет. Куркынычмы түгелме, андый хисләр юк. Бер мизгелдә биеклекне, тамаша залын, манежны сизүдән туктыйсың, барысын да башкача кабул итәсең. Гадәти булмаган сихри тамашаны киләсе ял көннәрендә Казан циркында күрергә мөмкин. Шәп булачак, килегез! Башка темаларга күчәбез. Эвелина Чекалина безнең ярдәмгә мохтаҗ. Өч айлык кыз сулыш алу органнары авыруыннан интегә. Ул махсус кислород аппаратыннан файдалана. Эвелина балалар йортында яши, ә биредә кислород аппараты юк. Кечкенә палатада ятучы нәни Эвелинаны матур итеп киендергәннәр. Һәркемне кояш кебек балкып, елмаеп каршылый. Тик кислород аппараты гына кайчагында елмаерга комачаулый. Кыз бу аппараттан башка сулыш ала алмый. Ул аңа бик тә кирәкле. Она еще у нас та звезда будет, ролики оденет. Сабыйны балалар республика клиник хастаханәсенә балалар йортыннан китергәннәр. Әти-әнисе кыздан баш тарткан. Яшәү өчен ул ялгызы көрәшә. У ребенка формируется хроническая дыхательная недостаточность. Балада хроник сулыш җитмәү формалаша. Сабый җиңел, иркен суласын өчен, сулыш юлларында кислород-һава катнашмасының җитәрлек булуын формалаштырырга кирәк. Махсус аппарат кызның сулышын тотрыкландыра. Шуңа күрә Эвелина үзен бик яхшы хис итә. Бер генә минут та хәрәкәтсез узмый. Хәтта кунаклар белән дә сөйләшергә тырыша. Мы не пугаем никого, мы сами босса боимся, да? Палатада Эвелинаны беркайчан да берүзен генә калдырмыйлар. Волонтер Айгөл Гатауллина аны кайгырта. Как я ее обожаю. Мин аны яратам, ул елмаерга бик ярата, теләп ашый, чәчләрен тарыйм. Киләчәктә кайгыртучан әти-әни тәрбиясенә эләксен иде дип тә бик телим. Сулыш алуны тулысынча торгызуга өмет бар. Моның өчен Эвелинага миллион сумнан артык торган аппарат кирәк. Шуның ярдәмендә генә кыз балалар йортына кабат әйләнеп кайта ала. Сабыйга без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 55 42 номерына Дети сүзен язып, смс җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе, 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр тулырак мәгълүмат белән безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтлары аша таныша ала. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары. Быел Казандагы 13500 гә якын бала шәһәр яны лагерьларында ял итәр дип көтелә. Казан башкарма комитетында шундый саннар әйтелде. Тагын 14 мең бала каникулларны мәктәп яны лагерьларында башлап җибәрә. 156 лагерьда смена 28 июньгә кадәр бара. Аларга музейларга, мастер-классларга, волонтерларга, питомникларга бару буенча махсус программа әзерләнгән. Шәһәр читендәге лагерьларда укучыларның ялы төрле профильдәге 87 сменада оештырыла. Балаларның ялын оештыруда 100дән артык әйдәман катнаша. Хәзер лагерьларда Роспотребнадзор, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре эшли, куркынычсызлыкны тәэмин итүгә тикшерүләр бара. Лагерьлар койма белән тотып алынган, видеокүзәтү алып барыла, объектларны полиция һәм гвардиячеләр тикшерә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов указы белән Казан дары заводы хезмәт фидакарьлеге предприятиесе дигән мактаулы исемгә лаек булган иде. Фронтны корал белән тәэмин итүгә зур өлеш керткән коллективта әлеге вакыйганы бәйрәм концерты белән билгеләп үттеләр. Казан дары заводы диварлары тарих сәхифәләренә бай. Архив кадрлары сәнгатьчә гәүдәләнеш тапкан. Ә менә коллективның Бөек Ватан сугышы елларындагы батырлыгын Хезмәт фидакарьлеге предприятиесе дигән мактаулы исем белән бәяләделәр. На картине изображена Катюша. Заводка эшкә өч бертуган килә. Берсе сугышта хәбәрсез югала, ә икесе заводта эшли. Катюша снарядлары өчен дары уйлап табалар. Абруйлы исем Татарстан җитештерүчеләренең Бөек Җиңүгә гаять зур өлеш кертүен дәлилли. Казанда меңләгән завод кешесе легендар Катюша өчен зарядлар әзерләгән, тонналап дары чыгарылган. Есть цифры вообще, сколько выпустил завод пороха за время войны? Бөек Ватан сугышы елларында 100 мең тонна дары чыгарылу турында сан бар. Бу кырыс сан артында безнең хезмәткәрләрнең фидакарь хезмәте тора. Чыннан да, җиңүне якынайту өчен тәүлек буена, төн кунып эшләргә туры килгән. Станоклар төннәрен дә туктап тормаган. Җиңүне тылда гына түгел, сугыш кырында да якынайтканнар. Ике меңнән артык хезмәткәр завод цехларыннан ук фронтка китә, кыю көрәшәләр. Җиде кеше Советлар Союзы Герое исеменә лаек була. Заводның музей комплексына дистәләрчә эшче династияләре вәкилләре җыелды. Заводка мактаулы исем бирелүне бәйрәм концерты белән билгеләп үттеләр. Хезмәт фидакарьлеге предприятиесе исеменә республиканың ундүрт предприятиесе лаек булды. Айзилә Батырханова, Вадим Струминский, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Ленин исемендәге мәдәният йортында Татарстан ветераннары арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш фестиваленең гала-концерты уздырылды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Быел 35 ел безнең республика ветераннар оешмасына һәм инде бүген зур шундый вакыйга, матур концерт безнең лауреатларыбыз 17 районнан, республика районнарыннан килгән ветераннар оешмалары үзләренең һөнәрләрен күрсәтәләр. Балкыш фестиваленең гала-концерты Татарстанның ветераннар оешмасына 35 ел тулу уңаеннан уздырылды. Әлеге фестиваль өлкән яшьтәге әби-бабайларны 2012 елдан бирле иҗатка илһамландыра башлады. Бүгенге көндә дә Балкыш фестивале өлкәннәрне рухландыра, дәртләндерә һәм яшәү яме өсти. Иң өлкән катнашучыга 90 яшь, аңа карамастан фестивальдә бик теләп катнаша. Ел саен яңа костюм, җыр әзерли. Жюри әгъзалары әйтүенчә, быел проза, шигырь сөйләүчеләрнең саны күпкә артты. Кайберләре хатирәләргә чумып мәхәббәт тематикасын сайлый, ә кемнедер ел фасыллары күбрәк илһамландыра. Еллар үтте, үткәнгә кайту юк, гел киләчәк турында хыялланып, кайгыртып, вакыт узды. Мин соң гына иргә чыктым. Ирем яхшы кеше, семьям бар, балаларым бар. Тату гына торабыз. Мин хәзер фәннәр докторымын. Бик күп илләрдә дә булдым. Бүген безнең җиденче республика өлкәннәр арасында уздырыла торган республика фестиваленең өченче гала-концерты. Белгәнегезчә, ике гала-концерт безнең 29 апрельдә ул баш 9 майга багышланды, Җиңү көненә багышланды. Ә бүген инде безнең оешмабызның 35 еллыгына багышлана. Быел безнең оешмага март аенда 35 ел булды. Димәк, бәйрәмебез дәвам итә. Безнең оешма иң күләмле һәм күп санлы оешма. Татарстанда гына түгел, Рәсәй буенча шулай. Монда миллионга якын кеше арасында без эш алып барабыз. 55 район, шәһәр оешмасы бар безнең, 3 меңгә якын башлангыч, беренчел оешмалар бар безнең. 50 меңгә якын, 45 меңнән артык активистларыбыз бар безнең. Менә шулар аша без Халык арасында пенсия ялга чыккан өлкәннәр арасында эш алып барабыз. Ә инде фестиваль шул эшнең берсе, бер юнәлеше булып тора. Быел фестиваль автор-башкаручы, нәфис сүз, эстрада вокалы һәм башка номинацияләрдә оештырылды. Катнашучыларның сайланып алынган җырлары эчке халәтне күрсәтә, ә тамашачыларның күңел кылларын тибрәтә. Һәрбер башкарган җыр яки бию тамашачыны яшь чакларга алып кайта, Баш-аяк белән хатирәләргә чумдыра. Бөгелмәдән менә сайладылар 13 кеше, ике, ике группа, берсе безнең Сердәшләр исеме, алар бик матур җырлыйлар. И авторский нинең үзенең сүзләре белән Люция Закариевна Савельева чыгачак. Тоже бик матур Номер аның. Бөтенесе әзерләнеп килделәр. Татарстан Республикасы ветераннарның региональ иҗтимагый оешма рәисе Хәбир Иштирәков Балкыш фестиваленең жюри рәисенә Тәүфыйк Сәгыйтовка Рәхмәт хаты тапшырды. Динә Нәҗметдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Роспотребнадзор талпан йогышлары мәсьәләләре буенча кайнар линия ачты. Әгәр сезгә яки якыннарыгызга талпан кадалса, табибка мөрәҗәгать итегез яки телефон аша консультация алырга мөмкин. Сезон башыннан бирле талпан кадалу очраклары белән табибларга меңгә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Бу узган ел белән чагыштырганда өч тапкырга күбрәк. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз.